بسم الله الرحمن الرحيم مهربان هم مخبات يا سبولغان الله اسمه بلان اختبار غزغا بتن دنيا تطرلار كنغرسنن باشقورتستان وكيلدگه هم باشقورتستان تطرلار ملي مدنيفتا نوميسنن بيوك اسلام تقليمتنا بغشلنغان ديني اجتماعي پروگرامسنن بغنگه شغرالشن تقديم تبس بس انا سيكلو پیغمبر بس دغا قلغانشا يا غزال شكر ايتيك يا بر دنيا تطرغانشا يا بر كونغل تولغانشا ديب دغالار بلان باشلي بس ديماك بس بختلي بس بختيار بس اوس إلي بزدا اوس جيري بزدا اوس إي بزدا اوس كي بز اوس ديني بز اوس مانغ بز ديب ياشي بس دماغ بختلك إلى شاك بس نك بلا شاك خرمت تتمشاشلار بغن سيزلرغا سيكل پیغمبر بزنن الله سنغد صحيبه بلغن مؤمنارن سيار ديگن حديث شريف كا تايانب هم دا بيوك اسلام غريمنار بزدن بلغن رزا فخر الدين ايتكنشا غيلة اول محبت مكتبدر ديب بزگا نصيحات ايتكن بغن سيزلرغا باشقورتستان ريسپوبليكا بس كشناريانكا رايون وزاقنا بر مدني خيران تماشادان سيزلرغا ريبارتاج تقديم تابس جيت شنده كوبتن دنيا باز عمان عشق طرق قوها باز ديك برغنا يشاب كي تارشن ديك برغنا طبقر قوها باز ياشنادك ياشتك دا ياشني بز بوغندا نورلار شاشف غمر كوغندا بز جغلها بودكان ترمش جغلارنا ماطور سيزلار دا كيدا بز جغلها بودكان ترمش جغلارنا ماطور سيزلار دا كيدا خلق بزنان خاطر ترتمسن دا سنغات بز يلدزة Альбина Шарипованың есімі жандарымызға рахат, тәндарымызға сихат табирушедір. Йыллар дәуімінде йылыбызны, мәдәни тұрмышыбызны яқтыртушы Альбина ханым Шарипова. Бұл күндерде Альбина ханым Шарипова өзінің түрлі түбәклерден достарын жиды. Олар еңні еңге қойып, күшлі дұлқын болып, Кошнарянка мәркәзенә җыелдылар. Газиз милләттәшләремә, тамашачыларыма, үземнең юбилеем хөрмәтенә эрегешләгән иҗаттар, дусларым, якыннарым, мине хөрмәт иткән тамашачыларым белән бу бәйрәм бик күңелле үтә. Инде илләребез тыныч булсын. Мәдәниятка булган мәхәббәтем һәр вакытта шулай үзем белә булып, яшьләргә үрнәк булып яшәргә, көч-куәт, Аллаһ Таала кем сәламәтлекләр биреп, илләр иминлегендә булганына шөкер итеп, Гырләп яшәүләребезне дәвам итсәк иде. Гомер үтә диеп зарланмаска. Булганына шөкер итеп, сизми калдым, белми калдым. Яш гомернең үткәнен дияргә генә. Һәм дә инде тамашачыларым белән берлектә яшәргә ясын. Мин яратам үземнең җирлегемне, яратам Башкортстанымны, яраттым, яратам үз сәхнәмне һәм иҗатымны. Бәйрәмнәр күңелле, шатлыкларыбыз уртак булсын. Кушнарянка мәдәният сарайының сахнасында хайран тамаша. Монда Альбина Шарипованың нәсел-нәсәп туганнары, хезмәттәшләре. Я действительно вырос на ваших песнях, мы посещали все ваши мероприятия. И ни одно творческое, ни одна, скажем, ни один аспект творческой жизни Кушнаренкского района не обходился без участия Альбины Хаматьяновны. Всегда красивая, яркая, энергичная, жизнерадостная. Она принимала участие, принимает до сих пор участие. Кроме того, надо вот отметить, что несмотря как бы, ну, уже, скажем, заслуженный отдых,
Альбина Павловна до сих пор принимает самое активное участие в общественной жизни района. Как волонтер, как серебряные волонтеры, ну и во всех любых общественных мероприятиях. Поэтому спасибо вам огромное за ваш неоценимый, огромный вклад в развитие культуры Кушнаренкского района Республики Башкортостан. За вашу энергию, за ваш яркий пример того, как нужно жить, как нужно развиваться. Вот, за вашу мудрость, за вашу открытость, человечность, вот, за то, что вы действительно огромное внимание и уделяете с огромным желанием для того, чтобы наш район был лучше, развивался и до сих пор вы это делаете. Вот, поэтому спасибо вам огромное. Rasmi ham samimi qonaqlar jeyildilar. Albatta, onun xizmati yuqori baholandi. Bulatlar, rasmi qonaqlar ham samimi do'stlarning so'zi onun yashav ma'nosi. Onun g'imiri millatning yashil bayrog'ina oltin uqalar bilan yozilishi haqida da bayan etildi. Bu bayramga ayrim daraja beruvchilar, ul butun dunyo tatarlari kongressining Boshqirdiston vakilligining yetakchisi Alfred Davlatshin, Sahib Jamal tatar xonimlarining uyushmasi, Oqqal faqlar hamda Rayxan tatar uyushmasining yetakchisi Xalisa xonim Muhammadiyeva. Bizning respublikada ham bizning Rayxan klubunda deb aytdik. Бик күп күркем гаиләләр бар. Менә шуларның берсе Шариповлар гаиләсенә без тукталдык. Һәм менә шушы ният бездән чыкты дияргә була. Шушы бәйрәмне үткәрү, чөнки Альбина ханым
бу бәйрәмне үткәрүгә башта риза да түгел иде. Миңа юбилей кичәләре кирәкме, үткәрмим дигән иде. Ә менә күрәсезме, нинди матур бер гаилә бәйрәме килеп чыкты. Мондый гаиләләрне минемчә мактарга, аларны күтәрергә, аларны үрләтергә кирәк. Чөнки бу бик зур тәрбия әһәмияткә ия. Ашбу вакыйгага нур өстенә нур булып кушылган ул гаилә бәйрәме дә. Әйе, гаилә. Аның турында бөек ислам галимнәребез безләргә күп нәсихәтләр бирделәр. Ашбу хайран юбилей кичәсе ул бер үк вакытта гаилә бәйрәме дә иде. Демәк, гаилә ушагы ул ханымнар һәм егетләрнең мәхәббәт илфәтеннән башланадыр. Хатын-кыз мәсьәләсе бит ул шулкадәр мөһим, һәм тормышыбыз аларга шулкадәр нык бәйләнгәндер ки, без ирләр бу дөньяда хатын-кызларыбыз аркасында гына яши алабыз. Ә хәзер сезләргә махсус гаилә бәйрәме өчен иҗат ителгән Альбина Шарипованың күңел җәүһәренә баглы булган Халиса Мөхәммәдиеваның бу сүзләренә гөмер үтә димә исемле җырын тәкъдим итәбез. Yeah.
Халқыбызның тұрмыш мағишетінде ғаят әһәмиетті болған бұл кешедә Қазан мәркәзебездән бөтен Россия татар ғаиләсе фондының директоры Миләүшә ханым Ғайфуллина үзенең саллы фикерен әйтте. Хөрмәтле Башкортстан татарлары, Башкортстан халқы, Без үзегез беләсез, Татарстан да, Башкортстан да күп милләтле, күп конфессияле республикада яшибез. Бөтен милләтләр дә үзләренең матурлыкларын саклап, бер-берсенә үзләренең матурлыкларын күрсәтеп яшиләр. Аллага шөкер. Ә менә бүген Башкортстанда, Кушнаренко районында Альбина ханымның матур гаиләсе белән таныштык. Альбина ханым кебек Татар хатыны, аның менә без бүген юбилеен уздырабыз. Татар хатыны нинди була дисәләр, Альбина ханым кебек, затлы, зыялы, матур, тырыш, уңган, искиткеч әйбәт хуҗабикә, искиткеч яратучы хатын, яратылучы хатын. Аларның гаиләләрендә без кунакта булдык. Искиткеч матур гаилә, иләре, тормышлары, кешегә мөнәсәбәтләре, бакчаларындагы чәчәкләренә сыкланып, аларга бәхет теләп, сәламәтлек теләп, шундый матур хисләр кичерәбез. Ә менә инде бүген Кушнаренко районының мәдәният клубында бик матур чара бара. Чынлап та, татар халкының затлы кызын бүген Кушнаренко районы тәбрик итә. Кушнаренко районы гына түгел, Башкортстанда яшәүче бик күп районнардан килгәннәр. Татарстаннан без килдек. Бөтен дөнья татар конгрессы, башкарма комитеты рәисе Данис Фанисович Шакиров исеменнән мактау хат алып килдек. Шундый матур тәбрикләүләргә без дә кушылабыз. Бу матур гаиләгә бәхет шатлык телибез. Менә шушындый матур гаиләләребез күбрәк булса, безнең республикаларыбызда, безнең Россия Федерациябызда матур булыр. Матур итеп чәчәк атыр. Чөнки татар халкы Россия Федерациясында икенче милләт. Безнең үзебезне ничек тотуыбыздан, безнең үзебезнең тәрбияле, белемле булуыбыздан Россия Федерациясының уңышы, Россия Федерациясының алга китүе бик зур урын алып тора. Шуңарга күрә безгә татар халкына һәр вакытта үзенең милләтен саклап, үзенең телен саклап, гореф гадәтләрен саклап, башка милләтләр белән тату яшәп, искиткеч үзенең менә шушындый телен, мәдәниятен саклап калып, затлы милләт булсын. Мин миңа ышанам. Бүгенге матур чарадан мин шундый хисләр белән китәм. Бар ул, бар ул Башкортстан татарлары, чәчәк атар ватаннары, имин атар алтаннары, булганнар, барлар, булырлар Башкортстан татарлары. We'll be right back.
Хөрмәтле тамашачылар, үзегезгә мәгълүм. Һәр милләтнең үсешенә иң күп йогынты ясаучы әлбәттә аның әдәбияты, мәдәнияте, музыкасы, гыйлме. Бу җәһәттән шуны да әйтергә кирәк. Борынгы Болгар дәүләтебезнең шәһәрләре авылларда хатта җир белән тигезләнгән. Ләкин аның моңы, җыры гасырлардан гасырларга безгә килеп җиткән. Ә хәзер сезнең игътибарыгызга шөһрәтле баянчы Тәхсил Ганиев безләргә муен тамырларыбыз кебек якын булган башкорт халкыбызның эскадрон көен тәкъдим итә. Әне шулай, нақ бүйік ғалимдарыбыздан болған, Риза Фахриддин әйткәнші, біз бітә тұрған қауым түгіл, бәлкі дүнияда мәңгі тұрыр, һәм башқа милләтләр білән жер юзіндән файдаланып яшәр үшін келген милләт балалары. Илкіннәрбізгә тынышлық, бәхіт қияшыбыз мәңгі балқысын деп, бүгінгі программабызны тамамлыйбыз.